Дусларым, сез җәй көне нишлисез? Мин бөҗәкләрне карарга яратам, чәчәкләрне күзлим, табигатькә сокланам. Әнә, кырда чикерткә сайрый. Әйе, дустым, чикерткә дә сайрый. Урманда күке кычкыра. Әйе, күке кычкыра. Аланда җиләкләр пешә. Әйе, җиләкләр ипи кебек пешә, әмма табигатьтә, кояшта. Менә җир җиләге, менә каен җиләге. Бу кура җиләге. Нарат җиләге монысы. Ә бу күк җиләк. Бу кара җиләк. Монысы мүк җиләге. Ә бу карлыган. Ә монысы ал чәчәкле гөлҗимеш. Монысы кара бөрлегән. Ә бу сырганак. Йә, дустым, ә син кайсы җиләкләрне яратасың? Хәзер инде татарча исемнәрен дә беләсең. Шуны әйтеп сөйләш, яме? Алан дип без урмандагы ачык, агачсыз урынны, ачыклыкны әйтәбез. Җиләкләрнең кайберләре сазлыкта, тау итәгендә, болында да үсә. Сазлык ул сазлы җир. Баткаклык диләр. Сазлыкта бакалар бакылдарга ярата. Ә болын, болын ул үлән белән капланган тигез урын. Болында нинди чәчәкләр үсә икән? Ак, сары, кызыл, ал, зәңгәр, зәңгәрсу, күк, шәмәхә. Тагын бихисап чәчәк. Әнә, кып-кызыл мәк чәчәге үсеп утыра. Монысы шәмәхә миләүшәләр. Бу мәтрүшкә, ул сары һәм шәмәхә төстә була. Ә болары кыңгырау чәчәкләре. Ә бу болын канәфере, ул куе ал төстә була. Ә син нинди төсләр яратасың? Син яраткан төстә чәчәк бармы ул? Бу күп яфраклы ак чәчәкле меңьяфрак. Аның яфраклары бигрәк вак. Ак һәм кызыл башлы тукранбаш чәчәкләрен таныйсыңмы? Яфрагын кара әле, яме? Аны фәндә өч яфрак дип йөртәләр. Бу ләлә чәчәге. Ә бу ак чәчәк. Аның таҗлары бигрәк күп, әйеме? Бу чәчәкләр хуш ис тарата. Әх! Ә бу дустым кычыткан. Ул чага. Юк, ул елан да, бал корты да түгел, әмма вак энәләре белән шулай саклана. Кычыткан чага дибез. Кычыткан чага. Вай, рәхәт җил исә. Талгын җил бу, ягъни әкрен җил. Әнә, кырда һәм болындагы чәчәк, үлән исләрен алып килә. Талгын җил исә. Әле таң җиле дип әйтәбез. Җәй көне эссе һавада бу җил шулкадәр рәхәтлек бирә, әйтерсең лә, әни йомшак куллары белән сине иркәли. Таң җиле исә. Таң җиле. Афәрин. Карале нинди ятьмә. Бу пәрәвез оясы. Әнә, үрмәкүч тә бар. Аны үрмәкүч үрә. Карале ничек оста итеп үргән. Үрмәкүч шушы ятьмәсе белән бөҗәкләрне тота. Әйдә, бергә әйтик әле. Үрмәкүч пәрәвез үрә. Ой, яңгыр килә! Ә бу суалчан. Суалчан яңгырдан соң җир өстенә чыккан. Әнә, энә карагы. Ул чыннан да энә йоткан төсле. Үзе бик матур, очкыч кебек оча. Зур энә карагы кызыл китапка кертелгән. Без аларны күзәтик, тимик, яме? Энә карагы үләнгә кунса, әкрен генә килеп, күзләрен кара. Аның күзләре шулкадәр зур, ә канатлары кояшта ялтырый. Алар бик җиңел һәм нәфис бөҗәкләр. Әле бик борынгы да. Элек җир шарында шөпшәләр дә, күбәләкләр дә, кошлар да, хайваннар да булмаганда, энә карагы булган. Һәм ул бик зур булган. Энә карагы озын борыннарны ашый. Алар чиста суда гына үрчи ала. Ә чиста сулар хәзер әз калды. Балалар, табигатьне саклагыз. Энә каракларын күзәтегез генә. Тимәгез, ярыймы? Безнең игътибарны җәлеп иткән күбәләкләр турында да сөйләшикме? Күбәләкләр компас була ала. Алар бер урында озак торганда үз күләгәсе төшмәслек итеп утыра. Мәсәлән, төш вакытында күбәләкнең канатлары көньякка карый. Чебеннәр. Аларның вазыйфасы, ягъни эше, табигатьне һәм тирә-юньне чиста тоту. Мәсәлән, калдырылган азыкны яки бозылган, черегән әйберләрне юк итү. Әмма шуның белән бергә алар бик күп чир һәм авырулар да тараталар. Чебеннәрне күзәтү кызык. Алар түшәмдә дә йөри алалар. Очканда йә бер, йә икенче канатын эшләтми тора ала. Галимнәр өчен бу бик кызыклы тәҗрибә. Шулкадәр тиз йөгерешәләр! Ниләр бу? Кырмыскалар! Алар бал кортлары кебек зур гаилә булып яшиләр. Сине биләгән дөнья бик гүзәл, дустым. Күзәт, игътибар ит, сакла үз дөньяңны, тәмле телеңдә рәхәтләнеп сөйлә, аңлат. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.